الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Hiç şüphesiz barcha maqtov, hamd va sana g'alamlarning Robbisi, xo'jasi, idarachisi Alloh Robbimizga g'ana tegishli. Kimga Alloh subhanahu va taolo jengilligin bersa, o'z yardamin solsa, anga bir kim ham bir narsa ziyon keltira olmas, qarshi chiqa olmas. Ammo kimgadir Alloh taolaning oshuvi tushsa, g'azabi kelsa, ana bir kim ham bir narsa qutqara olmas. Shahodat ketaram, Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q. Ham Muhammad Abdullah ularning so'nggi elchisi ham payg'ambari. Yunus surasining 62-oyatida Alloh subhanahu va taolo aytadi: Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Shundan-da Allohning avliyalarına qo'rquv yo'q, ham ularga qayg'u bo'lmas. Allazina amanu va kanu yattaqun, shular kim iymon keltirdi ham taqvo bo'ldi. Lahumul bushra fil hayatid dunya va fil akhirah, ularga bu dunyoda ham oxiratda suyunishli xabar bo'lar deydi Alloh subhanahu va taolo. Shundan da Allohning avliyalarına qo'rquv ham qayg'u yo'q deydi Alloh taolo. Avliya, vali. Nega ularga qo'rquv yo'q? Chunki ularni kelajakda boritik xayrli turmush qana kutadi. Ular kelasi, ertagasi kun uchun burchilmay, chunki Alloh subhanahu va taolo ularga o'z yardamin ko'rsatadi. Allah subhanahu wa taolo ularning qayg'ularin, ularning turli turmush mashaqqatlarin o'z ustuna ola ham shu yo'llarini ko'rsatadi. Hamalarda qo'rquv yo'q, oxirat uchun, chunki qiyomat kunida Alloh bilan uchrashqach ularni kuta, boritik suyunishli xabar, jannat bog'chalari kuta. Ham ularda qayg'u yo'q, o'kinu yo'q o'zgan turmush uchun, o'tkani uchun, chunki ular turmushlarini olib bordi durust etib, Alloh taolo rizo bo'larlik ravishda. Avliyalar deb atalalar ular. Kimlar sanalар avliya jamoat? Biz bu so'zni eshitganimiz bor, vali deb atala, avliyalar deb aytilar, lekin kimlar san ular avliyalar? Kimdir ana anglab bitirmishi tugalmag'nasin, endi ul har bir kishi avliya bo'la olmay, ul darajaga maxsus kishilargina erishalar. Ani biz buldira olmaymiz, bizning orabizda birgina vali avliya bo'larga mumkindir deb qay bir kishi o'ylay. Ammo lekin Alloh subhanahu va taolo
Шунда ук Юнус сүрәсендә 63-нче аятта аңлата, кемнәр ул әүлияләр, кемнәр ул вәли. Аллазина аману ва кану яттакун, алар шул кем иман китерделәр һәм тәкъва булдылар. Иң элек вәли дигән сүзнең гарәп теленнән мәгънәсе күп төрле. Ләкин шушы аятта Аллаһның әүлияләре дигәндә вәли ягъни якын, дус дигән мәгънәдә тәрҗемә ителә. Һәм Аллаһның әүлияләре ягъни Аллаһ Тәгаләнең якын кулы, якын куллары дип тәрҗемә ителә. Һәм шушы Аллаһның якын кулларына, дусларына булмаячак курку һәм булмаячак кайгы. Һәм кемнәр соң алар? Аларның нинди сыйфатлары бар? Аллаһ Тәгалә монда ике сыйфат китерә. Алар иман китерде һәм алар тәкъва булды. Аллаһ Тәгаләнең якын дусты булыр өчен, Аллаһ Тәгаләнең әүлияләреннән булыр өчен, менә шушы ике сыйфатны үзеңдә булдыру кирәк. Аману ва кану яттакун. Иман китерделәр Аллаһ Тәгаләгә. Аның берлегенә, барлыгына, аның бер кемгә дә охшамаганлыгына, аңа тиң булмаганлыгына иман китерделәр кыямәт көненә, фәрештәләргә, изге язмаларга, пәйгамбәрләргә һәм тәкъдиргә. Һәм шушы иманнары аларның кайда беленде, кайда күренде? Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәүдә, башкаруда. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәүдә. Һәм шулай ук әүлияләр алар тәкъва. Тәкъвалык монда гөнаһлардан, тыелганнардан саклану мәгънәсендә килә бу аятта. Иман китерделәр, ягъни кушканнарны үтәделәр, һәм тәкъва булдылар, ягъни Аллаһның тыйганнарыннан тыелдылар. Ни сәбәпле? Чөнки алар курыктылар Аллаһ Тәгаләнең газабыннан. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең газабы каты. Аллаһ Тәгаләнең газабы авырттыручы. Аллаһ Тәгаләнең газабы улуг. Менә шундый тасвирлаулар белән килә газап сүзе безнең Коръән китабында. Һәм кайсы кеше менә шушы сыйфатларны үзендә булдыра, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үти, тыйганнарыннан тыела, ул күтәрелә әүлия дәрәҗәсенә, ягъни Аллаһның якын кылына әйләнә. Ләкин әлбәттә без беләбез, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарының да дәрәҗәләре төрле. Бар фарыз гамәлләр, бар сөннәт, мустахаб гамәлләр. Һәм Аллаһның тыйганнары да бар, безнең харам, катгый рәвештә эшләү ярамый торган эшләр, һәм бар безнең макрух, нежелательный, кирәкмәгән эшләр. Һәм менә шушында да кешеләрнең Аллаһ Тәгаләгә якын булулары бүленә. Һәм бүләләр галимнәр ике дәрәҗәгә. Беренчесе ул муктасид дип атала, ягъни Аллаһ Тәгаләнең кушканнарны, фарызларны гына үти һәм харамнардан тыела. Ләкин аның сөннәтне үтәүдә, яисә кайбер макрух гамәлләргә керүдә аның бар кимчелекләре ул җиңел карый. Яки ул хәтта тормышта мубах, рөхсәт ителгән гамәлләрдә артыклыкка бирелә. Менә ул иң әһәмиятле фарызын үти, харамнардан тыела. Бу Аллаһ Тәгаләгә якынлыкның, вәли булуның бер дәрәҗәсе. Беренче дәрәҗәсе. Муктасид дип атала ул, ягъни урташа гамәл гыйбадәт кылучы. Икенче дәрәҗәсе ул фарыз гамәлләрне генә түгел, аның өстәмә сөннәт, бөтен нинди хәерлелек бар шул гамәлләрдә тырышу. Һәм харам эшләрдән генә тыелу түгел, хәтта макрух, шикле эшләрдән тыелу ва дөньяви рөхсәт ителгән эшләрдә артыклыкка бирелмәү. Ризыкта артыклыкка бирелмәү, киенүдә артыклыкка бирелмәү, ниндир тормыш, йорт, машина һәм башкаларда исраф кылмау, артыклыкка бирелмәү. Менә бу дәрәҗә инде сабиқун бил хайрат, изгелектә уздыручылар дәрәҗәсе дип атала.
valilarning eng yuqori darajasi. Alloh taolaga eng yaqin qulları. Ham bu bo'linish bizning kela payg'ambarimizning sallallohu alayhi va sallam hadisida Abu Hurayradan topshiriladi radhiyallohu anhu sahih al-Bukhari jiyintig'ida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi deb ol ayta innalloha qol Alloh aytdi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Allohning so'zlarini keltiradi. Ham Alloh taolo narsa deb aytdi man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb kim menim yaqin qulima dushman bo'lsa anga qarshi chiqsa min anga so'g'ish va'da etaman. Min anga so'g'ish e'lon etaman deydi. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه هم منم قلم منا إنك يقنايا الله ترغن غمللري أنن من أنا فرض إتكن غمللر ديبيد منم قلمنا منا إنك يقنايتوشي إشلر من أنا فرض إتكن يكلغن مجبوري قلغن إشلر ديبيد 5 vaqt namoz, Ramazon oyida uraza, to'lanilgan zakat, mumkinchiligi bo'lgan kishiga xosh, ham boshqa turli nindi farz amallar bor. Mana bular eng suyukli Alloh taolaga. Ham mana bu kishilar alar bizning otalar muqtasid, ya'ni o'rtacha ravishda amal ibodat qiluvchilar. Farzlarni o'ti, haramlardan tiyiladi. İkinci derece Allah subhanahu wa ta'ala ite وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا Hem eğer dedi benim kulum şu farz amellerden üsteme nefil ibadetler uti başlı iken ne ul amellerini utevden tuktamasa min anı yaratkan dereceye jitirdi. Kişi farz namazlarını okuy üsteme sünnetlerin, okuy nefillerini, duha namazı, tüngü namazlar, kişi uraza farzların tuta, üsteme urazalarını tuta, farz zeketin şigara, üsteme sadakaların tuli, yani ul farzda gına şiklenmeye üsteme koydan indi izgilik var, bütün sünde tırışa, şul gamelde devamlı bulsa, ul jiteşek, Allah Teala'nın mehabbetine. Şundan tuktamasa de min anı yarataşakmın diye Allah Teala. Hem min anı yaratsam, min anın işitken kulağı bulurman. Anın görgen közü bulurman, anın tutkan kolu bulurman, hem anın yürgen ayağı bulurman diye beyti Allah subhanahu teala. Yani nerse diyen söz bu? Yani kişiye bütün neşuşu ten ağzalarında Allah subhanahu ve teala tevfik hidayet bireşek, hatta kişinin tınlarga da tilegi bulmay köngülden indidir naşarlıkını. Közüne Allah Teala tevfik hidayet bire, ol baratik Allah suygan gameller, Allah suygan görünüşlerini gene qarayacak, haramga közün yöneldirmeyecek. Anın kullarında bulaşak baratik halil kesip, halal rizq, ayakları bilen ol baratik baracak Allah Teala riza bulgan orunlarga gana. Ne indiye derece ol. Hem şulay Allah Teala nersedi, hem bu kılıma ve in sa'alani la u'tiyannahu ve la in ista'adani la u'idhannahu. Hamul mindən sorasa, min ona biremdi. Hamul mindən yerden izlese, min ona yerden kursatirmen di. Bu Allah Teala'ga en yakın kişiler, evliyalarının en yukarı derecesi. Farz amellerine gine ötep şiklenmeler yok. Allah eli üstüler. Qayda nindi mümkinçilik var? Uz üstünde işlerge, uz nefsini terbiyelerge, yaxşılıkta katnaşırga, tıyılganlardan tıyılırga, bu kişilerden en yukarı dereceleri. Sorasan Allah bire. Yerdem izlesem Allah Teala yerdem ko'rsatadi. Şuna göre de qay bir çaqda kişi kile min soradım deyindi, turmuşta bo'lgan nindir problemalarını söyley, sorayım bir narsa o'zgarmaydi. Yaysa masjidga keladi menim uchun so'rag'iz ala deb murojaat eta vaqtida masalan. Amma lekin
Сорасаң, тормышыңны син үзең ничек алып барасыңсың дигәндә, фарызларны үтисеңме? Үтәми. Харамнардан тыеласыңмы? Тыелмый. Фарыз үтәп, харамнардан тыелу булмагач, өстәмә гамәл гыйбадәтләр, димәк, тем более алар юк һәм кимчелектә. Монда Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? Әгәр дә кеше фарыз гамәлләрен өстәмә гамәл нәфилләрен үтәп барса, шуларда тырышлык күрсәтсә, җитәчәк шул дәрәҗәгә җиткәчтен Аллаһ Тәала сораганыңа бирәчәк, ярдәм күрсәтәк сиңа авырлыкта. Һәм шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля әлеге ике төркемне һәм аларга өстәмә өченче бер төркемне искә ала Фатир сүрәсендә. Гомумән, бу аятта Фатир сүрәсендә мөселманнарның өч төркемгә бүленүе әйтелә. Аллаһ Тәала әйтә: "Thumma awrathna al-kitaba alladhi istafayna min ibadina." Шуннан соң ди без әлеге китапны, ягъни Коръан китабын мирас итеп калдырдык үзебезнең сайлаган кулларыбызга, ягъни мөселманнарга, безгә. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям уммәтенә. Безгә калды, бирелде китап, һәм шушы китап буенча гамәл кылу кушылды. Анда бар әмерләр, анда бар тыйганнар, һәм менә шушы китапка кайтканда мөселманнар бүленә өч төргә. Фаминһум залимун ли нафси. Аллаһ Тәала башлый иң түбән дәрәҗәдән. Алар арасында бар ди үзләренә зулым кылучылар. Ничек итеп үзләренә зулым кылалар? Несправедливые к себе. Те люди, которые вредят себе. Мусульманнар үзләренә зулым кылучы. Кемнәр ул? Аллаһ Тәаланың кушканнарына җиңел караучы, үтәмәүче, Аллаһ Тәаланың тыйганнарыннан сакланмаучылар. Шулай кылып алар үз-үзләренә зулым кыла. Чөнки шушы гамәлләренең зыяны үзләренә кайта бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Фаминһум залимун ли нафсиһ, үз-үзләренә зулым кылучы, бу иң түбән дәрәҗә. Аннан соң күтәрелә ва минһум муктасид. Без әйткәнебезчә муктасид. Алар арасында бар кем? Уртача гамәл гыйбадәт кылучы. Ул фарызларны үти кимчелексез һәм харамнардан тыела. Бу югарырак дәрәҗә. Һәм иң югары дәрәҗә ва минһум сабиқун бил хайрат биизниллаһ. Һәм алар арасында Аллаһның әмере белән, Аллаһның теләве белән бөтен изгелектә уздыручылар ди. Изгелектә башкаларны уздыручылар. Кемнәр булды бу? Фарызлар белән әле өстәмә гыйбадәтләрне кылучылар. Үз бурычлары үтәп, Аллаһ Тәала каршында бурычларын үтәп, әле башка кешеләргә дә ярдәм күрсәтүчеләр. Кайда нинди изгелек бар, шунда катнашырга тырышучылар. Менә бу һәр вакыт изгелектә уздыра. Ни өчен сабиқун бил хайрат дип атала? Изгелектә уздыручы. Чөнки башкалар утырып торганда, башкалар кырыйдан узып барганда, башкалар кымсызланганда, саранланганда, ул һәр вакыт алда булды. Садака бирә кирәк, ул бирә, шуның белән уздыра. Каядыр ярдәм күрсәтергә кирәк, чыгып физик яктан хезмәт куерга, бөтенесе китеп барганда ул бара, шунда хезмәт кыла һәм шуның белән уздыра. Кайберәүләр утырып торганда, ул турып кайдыр гамәл кыла, шуның белән уздыра. Ул гыйлем алып башкалардан уздыра. Шуңа сабиқун бил хайрат, хәерлелектә ул уздыручы. Һәм менә бу иң югары дәрәҗә. Һәм менә шушы аятны тәфсир кылганда Абдулла ибн Аббас китерә, менә бу өч төркем мөселманнар ди. Алар бөтен сүз җәннәттә. Ләкин беренчеләре, ягъни иң алдынгылары уздыручылары, алар җәннәткә хисапсыз керүчеләр. Җәннәткә хисапсыз керүчеләр ди. Аллаһның рәхмәте белән. Икенчеләре, уртача гамәл кылучылар, алар ди җәннәткә керәләр Аллаһның рәхмәте белән, ләкин хисап аша. Һәм өченчеләре, мазлумнар, залим кылучылар, гөнаһлылар, гөнаһка батканнар, Аллаһның кушканнарын үтәмәүчеләр, алар керәчәкләр җәннәткә шәфәгать белән. Нинди шәфәгать? Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям шәфәгате җәһәннәмгә кергән мөселманнарның җәннәткә керүләрен сорауы белән. Залим кылучылар, әйе, кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля теләсә
аны да кичереп, үз рәхмәте белән җәннәткә кертергә мөмкин. Анда булган ниндидер бер изгелек сәбәпле. Әмма ләкин шулай ук бу кешене күпмедер вакыт, бер көнме, аймы, елмы, 100 елмы, 1000 елмы, миллион елмы җәһәннәм утында газапларга мөмкин Аллаһ Субханаһу ва Тааля гөнаһларыннан чистартыр өчен. Һәм ахырда җәннәткә кертер өчен. Һәм менә бу аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә аңлата. Менә сезгә Коръән китабы, менә сезгә дин һәм сез сайлагыз, шушы 3 кешенең кайсы булырга телисез. Үз-үзегезгә зулым кылучымы? Диннән ерак булып, Аллаһның кушканнарына җиңел карап тыйганнарыннан сакланмыйчы, харамга кирип, яки инде уртача гамәл кылучы, урта буын дип әйтик, алар җәннәтле. Алар фарызларны үти, кушканнарны үти, тыйганнардан тыйыла, һәм иң әһәмиятлесе, иң югарылары ул инде бөтенесен уздыручылар. Сабиq бил хайрат. Бөтенесен уздырдылар алар үз изгелекләре белән. Без бу дөньяда тырышабыз һәрбер нәрсәдә алдынгы булырга. Укуда булсынмы ул, эштә булсынмы ул, бөтен урында алдынгы булырга телибез, ләкин иң әһәмиятлесе безнең дөньяда уздыруыбыз түгел, ахирәттә уздыруыбыз башкаларны. Һәм менә шушы безнең мөселманнарның дәрәҗәләре. Һәм аларның икесе, алар вәли дәрәҗәсе, ягъни Аллаһ Тәаләгә якын куллар. Кеше фарызларны үти, тыйганнардан тыйыла, кушканнарны үти, һәм ул өметләнә, мин Аллаһ Тәаләнең якын кулы булырмын дип. Кем фарызлардан өстәмә әле нәфил гыйбадәтләрне кыла, аның бу дәрәҗәгә ирешү ихтималы тагы да зур. Шуңа күрә дә әулия дигәндә, яисә вәли дигәндә җәмәгать дөрес аңларга кирәк. Ул ниндидер бер кешеләр сине вәли дип атадылар да, син вәли булдың дигән сүз түгел. Юк, вәли кеше ул Аллаһ Тәаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыйылып, гомер буе Аллаһ ризалыгына ирешәм дип гамәлләрендә тырышучы кеше. Һәм ул да әле төгәл әйтә алмый, мин Аллаһның вәлие, якын кулы дип. Без бары тик өметләнергә генә мөмкинбез. Хәтта сахабалар да, мәсәлән, карагыз, Абдулла ибн Аби Мулайка дигән бер табиин рахимахуллаһ әйтә, мин ди 30 сахабаны очраттым ди. 30 сахаба. Кемнәр ул сахабалар? Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям күреп, аның белән яшәп, иман китереп, дин юлында хезмәт куючылар, беренче мөселманнар, иң нык авырлык күрүчеләр шушы дин юлында. Мин ди 30га якын сахаба белән очраштым. Аларның ди бөтенесе дә мин мунафиq булмасам дип куркучылар иде бит. Сахабалар 30га якын куркалар иде, мин мунафиq түгел микән дип карагыз. Мунафиq, лицемер. Кем ул? Тышкы яктан иманын күрсәтә, күңелендә аның имансызлык. 30га якын сахаба куркалар иде менә шушы нифактан, мунафиqлыктан, лицемериядан. Ягъни алар өметләнәләр иде, һәм алар куркалар иде. Бер кем генә дә әйтә алмый, мин Аллаһ Тәаләнең вәлие, якын кулы, минем бөтен гөнаһларым кичерелгән, миңа җәннәт вәгъдә ителгән дип юк. Без бары тик өметләнә генә алабыз һәм шушы гамәлгә омтыла алабыз. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.